Татарстан прокуроры Илдус Нафиков білдіргенше, балаларны бүгін интернет һәм урам тәрбиели. Укытучының ролен һәм статусын ничек күтәрергә. Эфирда таяны нуктасы тапшыру студияда Алмаз Гафиятов исәммесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, без бүген онлайн режимда эшлибез. Әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Зилә ханым, чыннан да укытучының роле нинди икән бүген? Аның статусын күтәрергә кирәк дип саныйсызмы? Әлбәттә, элекке белән чагыштырганда хәзер укытучының авторитеты кызганычка каршы төшеп китте. Моны инде ата-аналар аркасында шулай булды дип уйлыйм мин. Чөнки ата-аналар да тормыш ритмы үзгәрде хәзер. Ата-аналар балаларын ашатса, киендерсә, шул җитә дип уйлыйлар. Һәм инде барлык тәрбия эшен алар мәктәпкә йөкләп калдырдылар. Һәм инде шулай ук өйдә ата-аналар балалар белән укытучылар турында сөйләп, аларны хурлап, ул булай эшләмәгән, ул тегеләй эшләмәгән дип бергәләшеп сөйләшеп утыралар. Шуңа күрә инде ата-аналарына карап, балаларның да укытучыларга каршы мөнәсәбәте үзгәрә. Һәм инде шуңа карап авторитет төшә. Шулай ук инде менә телевидение, гәзит, журналларда да укытучыларны мактап, аларның турында яхшы яктан гына сөйләү түгел, укытучы шуны эшләмәгән, укытучы тегендә бүләк алган, укытучы тегене ачуланган, дөрес түгел дип икеле куйган дип шул турыда сөйлиләр. Укытучының авторитетын күтәрү бармый радио, телевидениедә. Киресенчә, укытучының кичкенә генә гаебен дә зурлап күрсәтү. Һәм Татарстан прокуратурасының коллегиясендә дә кызыклы фикерләр яңгырады. Илдус Нафиковның сүзләрен тыңлап үтик әле. Детей воспитывает интернет и улица. Данную ситуацию нужно переломить. Для этого необходимо резко повысить роль и статус учителя. Люди старшего поколения помнят времена, когда педагог был безусловным авторитетом, наставником, фактически еще одним родителем. К его мнению прислушивались. Сейчас же он просто пересказывает школьную программу и боится лишний раз повысить голос на распоясавшегося ученика. Чагыштырырга кирәкме икән, ничек уйлыйсың, Раил? Бәлки заманасы шундыйдыр аның, һәм монда ниндидер параллельләр үткәрергә кирәк түгелдер. Элек менә шундыйрак булган икән. Хәзер бит без бөтенләй башка заманда яшибез. Һәм монда менә бу бәйлелекне уздыру кирәкме синеңчә? Монда беренчедән шуны әйтәсем килә, менә авторитетның төшүнең тагын бер сәбәбе бар. Хәзерге вакытта күп балаларга менә даже үй эшләре биргәндә, гомумән теманы биргәндә, алар әйтәләр, бу тема бит инде интернетта бар дип. Менә чөнки авторитет төшә, шуңа күрә, чөнки балалар аны үзләре индивидуаль форматта интернетта өйрәнә алалар. Шуңа күрә кайбер балаларның фикере туа, безгә нәрсәгә укытучы дигән. Менә шуңа күрә бу фикерне гомумән әтиәниләр ягыннан да, белем бирү системасы ягыннан да, укытучылар ягыннан да дөрес карарга кирәк дип уйлыйм. Инде сорауга килгәндә, менә монда бит инде барысы да мөнәсәбәттә. Балаларның укытучыларга мөнәсәбәте, балаларның әтиәнигә мөнәсәбәте, шулай ук әтиәниләрнең укытучыларга мөнәсәбәте. Менә бу очрашулар, бу темаларны без инде алмас күтәргәнебез бар алданда. Монда шуны әйтәсем килә. Менә без һәр вакытта да әйтеп киттеләр инде аны. Проблеманы мәктәпкә генә калдырырга ярамый. Проблеманы гаиләгә генә дә калдырырга ярамый. Монда инде проблеманы гомумән әтиәниләр белән, укытучылар белән, менә безнең монда шулай ук психологларыбыз бар. Психологлар белән бергә эшләгәндә генә без ниндидер нәтиҗәгә килә алабыз дип әйтәсем килә. Люция, килешәме икән? Монда чыннан да проблеманы бәлки тирәндәрәк эзләргә кирәктер. Һәм буыннар арасындагы менә бу бәйләнешне дә, менә бик мөһим мәсьәләне күтәрде Раил, чыннан да интернетка бәйлелек барлыкка килә башлады. Соңгы араларда булган менә бу дистанцион укытулар, алар шулай ук бит инде йогынты ясый бала һәм укытучы арасындагы мөнәсәбәткә. Килешәсезме? Хәерле кич. Әлбәттә, монда мин Раил белән дә, Зилә белән дә килешәм, чөнки менә бу укытучының авторитетын бик тиз бетерергә мөмкин, бик җиңел генә, ләкин авторитетны үстерү ул бик авыр эш. Һәм моңа бер генә көн, бер-ике атна гына үтә алмый. Берничә еллар кирәк авторитетны ясау өчен. Репутацияны ясау өчен һәм аны югары дәрәҗәдә алып барырга. Шуңа күрә әлбәттә хәзерге балаларның укулары һәм инде менә бу дистантны
тәсире мин әйтә алмас идем. Дистантның тәсире бар дип, менә бу авторитетның төшүенә дип. Ләкин монда ата-аналарның, мин Зилә ханым белән килешәм, ата-аналарның мөнәсәбәтләре, менә укытучыны хурлау, бала алдында укытучылар һәм мәктәп турында начар сүзләр әйтү, гомумән безнең ата-аналар гына түгел, җәмгыятьтәге мондый мөнәсәбәтләр алар барыбер тәэсир итә. Ләкин карагыз әле, укытучылар гына түгел, без бит менә безнең җәмгыятьтә табибларга да, полиция хезмәткәрләренә дә мондый начар дәрәҗәдә сөйләшәбез. Аларны ничектер мыскыллыйбыз. Шулай бит, алар турында начар сүзләр әйтәбез. Зилә ханым, менә әгәр дә без ата-аналардан башлана дип әйтәбез икән, ата-ана хәзер ничектер барыбер үз баласын яклый. Элек хәл башка төрлерәк иде дип әйтәбез, чөнки укытучы дөресме, дөрес түгелме, барыбер укытучыны үрнәк итеп куялар иде. Әгәр укытучы әйткән икән, демәк ул барыбер дөрес дигән фикер яши иде. Хәзер киресенчә, хәзер әгәр дә укытучы дөрес булса да, минем балам дөрес, ул гына барысында инде тәртип ягыннан да, барысы менә бу тормыш ягыннан да дип әйтик, һәм белем алу ягыннан да дөрес башкара дигән фикер яши. Менә ни өчен? Кайчан бузылды бу хәл дип әйтик? Кайчан икенче якка әйләнеп китте икән? Кашан менә мин инде 27 ел мәктәптә эшлим. Менә мин эшли башлаганда әле мондый хәл юк иде. Минем әтием гомер буе укытучы булып эшләде. Ул эшләгәндә инде бөтенләй укытучыларга без Аллаһка караган кебек итеп карый идек, аның сүзе закон иде. Менә инде бу, менә шушы интернет челтәрләре ныграк үсеш алганнан соң үсте дип уйлыйм. Чөнки интернетта теләсә нәрсә язалар, шуны обсуждать итәләр бит инде. Соңгы 15 ел аеруча авторитеты укытучының төште дип уйлыйм. Ләкин без моның өстендә эш алып бара алабыз. Мәсәлән, мин һәр атна укучылар белән класс сәгате, тәрбия сәгате үткәрәм һәм шулай ук, шундый ук тәрбия сәгатьләрен мин ата-аналар белән, ата-аналар җыелышында да үткәрәм. Һәм инде тамчыдан күл җыела, әгәр инде даими рәвештә моның өстендә эш алып барсаң, ата-аналар белән дә, балалар белән дә эшләп була, аларны тәрбияләп була дип уйлыйм мин. Бәлки кыйммәтләр үзгәргәндер, Раил. Син ничегрәк уйлыйсың? Монда әгәр дә без шул ук балаларның хәзер мәктәпкә мөнәсәбәтен алсак, элек барыбер син 5-легә укырга тиеш, син белемле булырга тиеш, син укытучыны тыңларга тиеш, ул синең өчен ниндидер анда бер улы дәрәҗәдәге абруйлы кеше дигән. Хәзер әтиәниләрдә бит ярар, 3-легә укысаң да белемле бул иң мөһиме дигән фикердә тора, һәм бу нисбәттән дә бит әле укытучының ничектер роле һәм укучы алдында абруй төшә дигән фикер туа түгелме? Дөрес әйтәсез. Менә кыйммәтләр үзгәрү дигәндә шуны фикерне әйтәсем килә. Элек бит инде без, мәсәлән, авылда туып үскән балалар, гомумән бөтен мәктәпне бетергән балалар, без бит инде вузга, университетка кирергә дип омтылдык. Әле кирү генә түгел, бюджетка кирергә дип омтылып, менә шуның өчен без тырышып инде, әти-әнигә мөнәсәбәт белән, укытучыларга мөнәсәбәт белән шуңа тырышып укый идек. Хәзерге вакытта менә шушы әйтик инде норма ул үзгәрде. Балаларга хәзер ничек дип әйтим, күбрәк әти-әниләре кушкан җиргә керәләр һәм әти-әниләре кертә алган җиргә керәләр. Димәк инде монда менә ниндидер бюджетта укыйммы мин, бюджетта укыйммы, андый мөнәсәбәт юк. Шуңа күрә менә укытучының роле дә шуңа төшеп бетә. Алар инде мин ди репетитор яллыйм да, мин тиз генә 1-4-5 айда өйрәнәм дә, үзем теләгән вузга керәм. Анда бюджетка булмаса да, коммерческая кри, әти-әниләре әлбәттә инде түлиләр, алар бетереп чыгалар, диплом алалар. Шуңа күрә монда укытучы кирәкми. Укытучының әйтик инде менә фикерләре, биргән белеме бу вакытта хәзер көннән-көн төшә бара. Ләкин мин монда әйтәсем килә, менә гел без негатив яктан гына карыйбыз бөтенебез дә моны, әйме. Монда әйтәсем килә, әлбәттә безнең Хөкүмәтебез ягыннан да, белем бирү системасы ягыннан да мөнәсәбәт хәзерге вакытта менә актык 5 ел дип әйтәсем килә, үзгәрә. Монда инде укытучыларга менә шушындый прокурор якларыннан да бит инде төрле фикерләр әйтәләр. Бу укытучыга поддержка. Безнең президентыбыз ягыннан да фикерләр әйтелә, укытучының дәрәҗәсен арттырырга дигән. Шулай ук менә әз генә булса да зарплаталарын да арттырып торалар. Класс җитәкчелек өчен дә менә мәсәлән, элек мәктәпләрдә бит инде 1000 сум алалар, 5000 бирделәр. Хәзер урта белем системасы да 5000 үстәлде класс җитәкчеләре өчен. Шуңа күрә менә монда ничек дип әйтим, алга
атлау һәм булышу, ярдәм итү хәзер вакытта артып бара. Менә шушындый тенденцияда барса, минемчә инде укытучыларның роле, Алла бирсә, тагын да югарыга күтәрелер дип уйлыйм. Кайчан башларга кирәк? Лүтсә, бу эшне кайчанрак башланырга тиеш ул? Балалар бакчасыннанмы, мәктәпнең беренче көннәреннәнме, әллә бала тугач та аңа аңлатып килергә кирәкме менә бу кыйммәтләрне? Без бит монда кыйммәтләр турында сөйләшәбез. Һәм укытучының дәрәҗәсе дә шул ук кыйммәтләргә керә. Менә бу эшне кем һәм кайчан башларга тиеш сезнеңчә? Әлбәттә, минемчә, бала туганнан бирле менә бу кешелек кыйммәтләрне тәрбияләргә кирәк. Һәм инде укытучыга гына түгел, гомумән олы кешеләргә хөрмәт булу тиеш. Һәм инде әлбәттә, менә без балалар бакчасына барабыз икән, анда воспитательләр бар бит инде, тәрбиячеләр бар, аларга хөрмәт һәм аларның дәрәҗәсен үстерү. Шулай бит баланың күңелендә менә бу олы апа, бу укытучы апа. Һәм инде әлбәттә беренче сыйныфтан бала барыбер менә укытучыны беренче планга куя. Без аны сизәбез. Мәсәлән, балалар кайвакыт кайталар да әйтәләр, безгә укытучы апа шулай дип әйтте. Һәм инде әлбәттә монда ата-аналар бу позицияны, баланың позициясын хупласалар, укытучы апаң шулай әйтте икән, димәк бу дөрес позиция дип шундыйрак аңлатсалар балага, баланың күңелендә бернинди дә конфликт була алмый. Инде ата-аналар, синең укытучың нәрсә белә, ул үзе дә белми, яисә инде кайбер ата-аналар әйтәләр, сездә яшь кенә укытучы, яшь укытучы үзе дә бер нәрсә белми, үзе әле яшь дигән сүзләрне бала колагына салсалар, ышану хисе бетә икән. Димәк, менә бу авторитетны, абруйны инде яңадан үстерү күпкә авыррак булачак, минемчә. Дөрес фикер, монда бала хәтта ишетмәсә дә, андый сүзләрне гаиләдә сөйләшергә ярамыйдыр. Менә мәктәпләрдә интернетны чикләргә кирәкме, юкмы? Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Тояны ноктасы тапшыруы. Безгә рекламадан соң Ксения Зарипова килеп кушылды. Сәламлебез сезне. Кырымда әлеге вакытта Ксения ханым, Кырымдагы мәктәпләрдә ничегрәк икән мөнәсәбәт укытучыларга? Абруйлары зурмы? Хөрмәт итәләрме? Менә шул хакта сөйләсәгез иде. Хәерле көннәр. Кырымда мин инде 3нче ел эшлим. Монда безнең шәхси мәктәп дип санала. Бу мәктәпне монда безнең татарлар ачтылар һәм безнең мәктәптә чынлап та бик яхшы шундый гаиләдәге кебек мөнәсәбәтләр урнашты. Ата-аналар бик шат безнең мәктәпкә балаларын китерүгә. Һәм яшьләр эшлиләр беренчедән. Мин анда иң зур яшьтәге укытучыларның берсе дип саналам. Бу яктан килгәндә укытучының авторитеты, мин әйтер идем, укытучының үзеннән тора дип. Иң беренче чиратта. Чөнки укытучы дәрескә әзерләнеп килсә, әгәр ул балаларны иртә таңнан кичкә кадәр ачуланмаса, әлбәттә укытучының авторитеты, дәрәҗәсе югары була. Без һәрберебез дә менә мәктәптә укыган чакта хәтерлибездер, иң яраткан фән ул иң яраткан укытучы, яки киресенчә, иң яраткан укытучы һәм иң яраткан фәнебез. Менә шуңа күрә дә инде мин укытучы буларак үземдә еллар яша үтеп кенә аңладым. Балалар белән әгәр яхшы мөнәсәбәтләр, җылы мөнәсәбәтләр дә торса, балалар әлбәттә сине хөрмәт итә. Ләкин ата-аналар факторы дигәндә күренеш турында без рекламага киткәнче сөйләшә башлаган идек. Ата-аналар да менә бу укытучыга карата мөнәсәбәтне кили аламы? Чөнки бүген ата-аналарның йогынтысы зур балаларга һәм алар нәкъ менә әле күп очракта сәбәпче дә булырга мөмкин укытучының авторитетын төшерүдә. Килешәсезме? Әлбәттә, ата-аналардан тора, ләкин бала кешесе ул аеруча кечкенә яшьтәге балалар, алар ата-ана нәрсә әйтсә дә бала укытучыны барыбер яраталар. Ничек кенә булса да, минем үземнә 4 балам бар, алар белән мин һәрвакыт аралашып сөйләшеп торам. Әлбәттә, ул күренә. Иң мөһиме, ата-ана балалар янында укытучы турында начар сүз сөйләмәсә яхшырак, әлбәттә. Бу соңгы вакытта мондый әйбер еш күзәтелә. Ата-аналар уйлап тормыйлар, алар укытучы турында нәрсә телиләр, шуны әйтә алалар. Анар Татарстан прокуратурасы коллегиясында тагын бер фикер яңгырады, ул мәктәпләрдәге интернет буенча. Без телебезме, моны теләмибезме, барыбер балалар интернетта утыра. Бүгенге заманның шундый таләбеме икән инде ул, күренешеме? Зилә ханым, менә тыю кирәкме бу очракта? Тыю нәрсәгә китерергә мөмкин?
Һәм инде мөмкин кадәрле аны рөхсәт итү балаларга. Менә сезнең мәктәп мисалында аңлатып буламы? Без бит инде хәзер менә поколение Z дибез, алар инде үзләренең тормышларын смартфонсыз, интернетсыз күз алдына китерә алмый. Ләкин мин сыйныф җитәкчесе буларак, мәсәлән, шәхси, аларны бу интернет белән һәр вакыт утырудан шикли алам. Мәсәлән, тәнәфесләрдә, дәрестә инде алар утырмыйлар. Тәнәфестә 20 минут тәнәфес, мин алар белән я спортзалга төшеп берәр уен уйныйм, я тәнәфестә коридорда берәр уен уйныйм, һәм инде ничектер аралашуга этәрәм балаларны. Башта инде алар 5нче сыйныфта мин ул сыйныфны җитәкчесе булып алганда моңа каршылар иде. Әле кайберләре туалетка барып качып утыралар иде, телефонда уйнар өчен. Ләкин инде менә хәзер алар 7нче сыйныфка җиттеләр, һәм инде алар тәнәфестә телефонны аларга башларына да килми, алар беләләр. Һәр көнне безнең нәрсәдер эшлисе бар тәнәфестә. Һәм инде менә шулай итеп һәр укытучы, һәр сыйныф җитәкчесе интернетка каршы көрәшә ала үзе. Һәм инде алар тәнәфес вакытында барсы да уйнап утырмыйлар, башларын телефоннан күтәрмиш, аралашалар, һәм шулай итеп аралашырга өйрәнәләр. Интернетны тыйып кына мәктәпләрдә проблеманы хәл итеп буламы сезнеңчә, ничек уйлыйсыз? Минемчә юк, чөнки менә безнең мәктәпләрдә хәзер интернет барыбер шикләнгән, чөнки бөтен сайтларга да кирип булмый. Ләкин балалар күбесенчә үзләренең шәхси телефоннарыннан чыгып, мобильный интернеттан чыгып, теләсә кая керәләр һәм уеннар уйныйлар. Әлбәттә, менә мин Зилә ханым белән килешәм. Балаларның телефоннарын алсак, без аларга нәрсәне бирәбез? Нәрсә белән аларны заинтересуем, шулай бит? Аларга әлбәттә берәр нинди уен бирергә кирәкме, берәр нинди задание бирергә кирәкме? Шуңа күрә балалар бер-берсе белән хәзер аралаша алмый. Бу факт. Шуңа күрә балаларны менә бер-берсе белән уйнарга, сөйләшергә, этәрергә кирәк. Шуңа күрә телефоннарны мәктәп кенә локальный акт белән шикләтә алмый. Барыбер ата-аналар әйтәләр, безгә телефон кирәк, чөнки без аның белән ничектер элемтәгә керергә тиешбез. Һәм инде бу безопасность ягыннан әлбәттә телефоннар кирәк. Ләкин карагыз, ничектер шикләргә кирәктер дип уйлыйм, шуңа күрә бу зур проблема. Бәлки гади интернетсыз телефоннар гына да ярап торыр элемтәгә. Ала алмый телефоннарны, чөнки бу барыбер шәхси предмет. Шуңа күрә дә ата-аналар инде монда яисә балалар ничектер конфликтка да керергә мөмкин. Әле ата-аналар үз хукукларын яклап, укытучыны да гаепләргә мөмкин. Сез минем баладан телефонны тартып алдыгыз дип, андый мисаллар да бар. Ксения ханым, сездә бу проблема бармы? Интернетта утыру һәм сез ничек хәл итәсез аны? Балалар барыбер, әгәр дә менә аларга шөгыль тапмасаң, шул ук тәнәфесне булсын монда, дәресләргә кадәр, дәресләрдән соң алар инде гаджетларда утырырга әйләнгән. Бу проблема безнең мәктәптә хәл ителгән. Бу Ялтыда ачылган мәктәп ул халыкара мәктәп дип санала. Һәм әлбәттә инде безнең беренче чиратта балаларга менә аеруча быел шундый шарт куелды. Балалар телефоннарны мәктәпкә алып килмиләр. Алар телефоннарын алып килгән чиракта, әгәр телефон белән баланы тоталар икән, күрәбез икән баладан, без телефонны алабыз һәм аны без ишек төбендә торучы, ничек дип әйтим, безне саклаучы абыйга илтеп бирәбез һәм ул кич белән яки еш кабатланса мондый телефонны алып килүләр бер атнага да алып куя алабыз һәм ата-аналар моңа каршы түгел. Бу ата-аналар белән бергә хәл ителгән әйбер. Каршы булучылар булса да, алар килеп, сез нигә минем баламның телефонын алдыгыз дигән сүз чыкмады. Әле безнең анда ешрак булмады. Һәм балалар безнең аларның һәрберсенә алырга кушылды иде, күбесенә компьютер, MacBook яки планшет һәм менә шушы дәрес вакытында кулланырга кирәк булса, алар шушы үзләренең ниләрен, ноутбукларын кулланалар. Бу проблема безнең мәктәптә юк. Һәм ата-аналар бу очракта безгә каршы чыкмадылар, киресенчә безгә бер адым ясадылар. Һәм мин аңлавымча, алар үзләре дә бу проблема белән бәрелешкәннәр һәм алар күбесе аңлыйлар балаларны интернеттан, телефоннан чикләргә кирәк икәнлеген. Чөнки бу кыска гына роликларны карау, менә шу клиповое мышление, клиповая память дигән әйберне аңлыйлар. Күбесе беләләр бу турыда. Һәм шуңа күрә дә бу шартка каршы килүче кеше булмады.
Ләкин шул ук вакытта инде балалар өйгә кайткач та бит инде телефоннарда утырган мөмкин, бәлки монда тыю турында түгел, ә менә Зилә ханым сез әйткәнчә, ниндидер альтернатив вариантлар табырга кирәктер. Менә мәктәп кысаларында булсын, ул мәктәптән соңмы инде шул ук интернетны киметү юнәлешендә менә монда кем шөгыльләнергә тиеш моны? Шул ук прокуратура тәкъдим ясады, мәсәлән, инде карарга, әлегә бернинди дә карар юк, ләкин инде бар тик сүзләр генә йөри, интернетны тыю анда киметү, моның турында сүзләр һәр вакыт йөрде һәм йөриячәк. Моннан без беркая китә алмыйбыз. Ләкин шишу юлларын инде булырга тиеш сезнеңчә. Балаларны кызыксындыру дип әйттегез. Тагын нәрсәләр эшләргә буламы да? Тыелган җимеш бит әле ул татлырак та була кебек. Монда инде ата-аналар белән укытучылар тандемда эшләргә тиеш. Әгәр инде мәктәптә без башка кызыксындыру чаралары табабыз икән, ата-аналар да иде кызыксындыру чаралары табырга тиеш. Алар эш белән генә мәшгуль булырга тиеш түгел, балалар белән аралашырга кирәк. Балалардан хәлләрен сорашырга кирәк, балаларны ниндидер түгәрәкләргә бирергә кирәк, аларның ул интернетта утырырга вакыты булмасын. Менә шул вакытта инде без нәтиҗәгә ирешә алабыз, тандемда эшләсәк бергәләшеп. Тапшыру башында без сөйләшә башлаган идек әлеге мәсьәлә буенча, Ксения ханым, чыннан да укытучыларга еллар узу белән мөнәсәбәт үзгәрерме икән? Хәзерге көндә укытучы үзе белем эзли, үзе белем таба һәм үзгәрергә тырыша күп очракта. Инде беренче чиратта дәүләт, икенче чиратта укытучының дәрәҗәсен укытучы үзе дә күтәрергә тиеш. Укытучы үзе тырышмаса, бу инде дәүләт дәрәҗәсендә дигәндә мин күз алдында тотам, укытучыларның мәктәптә булган менә бу артык эшне алу, атнасына 35-40 сәгать укытмау, әзрәк сәгатьләр, 18 сәгатьтән дә күп булмаса, бу яхшы. Менә Иннополиста бу эшләгән вакытта бу тәҗрибә бар иде. Алар укытучыларга 18 сәгатьтән артык дәрес бирмиләр. Укытучы дәрестән соң үзенең эше белән шөгыльләнә алсын өчен, балаларга вакыты калсын өчен, без хәзерге көндә әйтә торган бу шундый популяр сүз ресурслы булсын өчен. Укытучының әгәр көче калмый икән, икенче көнгә балаларга килеп укытырга, аның теләге булмый икән, бу яхшыга китерми. Укытучының мәктәпкә барырга теләге булырга тиеш. Бу икенче яктан ул хезмәт хаклары югары булырга тиеш. Хәзерге көндә эшләгән кайбер укытучылар белән 18-20 меңгә эшләп йөри торган укытучылар бар. Бу бит инде безнең минимумнан да аз гына югары. Ул кая җитә? Һәм әлбәттә иде, менә бу мәктәптә булган артык эшне алып ташлау. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Зилә ханым, мәктәпләрдәге тәрбияне оештыруда сезнеңчә нәрсә таян ноктасы булып тора? Ата-аналар белән укытучыларның бергә тандемда эшләве дип торам, уйлыйм мин. Менә шушы вакытта без тәрбияле, иҗади фикерләүче, инициативалы шәхесне һәм инде укытучыны хөрмәт итүче шәхес тәрбияли алачакбыз. Лүция, сезнең фикерегез? Әлбәттә, мин килешәм, чөнки минемчә һәм интернетны шикләү, мәсәлән, телефоннарны шикләү, һәм әлбәттә менә бу укытучының роле, авторитеты ул дәүләт дәрәҗәсендә булырга тиеш. Ксения ханым, сезнең дә эшләсез килә? Тәрбия мәсьәләсенә килгәндә, ул хәзерге көндә бала нәрсә тели? Менә шушыннан чыгып безгә эш итәргә кирәк. Хәзерге көндә балалар күбрәк кызыксына менә бу компьютер уеннары белән. Бу компьютер уеннарын хәзерге көндә спорт дәрәҗәсенә күтәреп баралар, ул киберспорт дип атала. Бу юнәлештә дә эшләргә мөмкин. Балалар әгәр biz менә яңа елларны мәктәптә үткәрәләр безнең күп балалар, ки шакырабыз балаларны. Һәм без алар өчен төрле чаралар үткәрәбез. Һәм анда безнең иң яратып уйный торган уеннары, шөгыльләре бу компьютер уеннарында ярышу. Менә балалар күбрәк шуңа кызыгып киләләр, лотерея уеннарына кызыгып киләләр һәм менә шушы андый юнәлештә дә, бу юнәлештә дә эшләргә кирәк. Чөнки интернетны бүген кисеп кую ул иң җайлы әйбер. Тыю иң җайлысы. Ә менә ул шушы юнәлештә балаларны алга таба да кызыксындыра белү, шушы интернетны уңай якка куллана белергә өйрәтү, бу авыррак. Зур рәхмәт сезгә. Безнең белән интернетта булганыгыз өчен. Шуннан да интернетны шикләп яки тыеп кына проблеманы хәл итеп булмыйдыр ул. Әтәнләр һәм укытучылар беренче чиратта тәрбия турында уйлансыннар дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә ясын.